Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген студия кунагы Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Россия Федерациясының Дәүләт Думасындагы Татарстан командасы иң күп санлыларның берсе. Бүген анда бездән 16 депутат бар. Эш нәтиҗәсе буенча да безнекеләр үрнәк булырлык. Соңгы 5 ел эчендә генә дә алар тарафыннан 600-дан артык закон проекты тәкъдим ителеп, 60-ы кабул ителгән. Бүген без студиягә шундый актив депутатларыбызның берсен, Дәүләт Думасындагы милләтләр буенча Дәүләт комитеты рәисенең беренче урынбасары, күренекле җәмәгать эшлеклесе Илдар Гыйлметдиновны чакырдык. Хәерле көн, Илдар әфәнде. Хәерле көн. Сезне сайлаучыларыгыз алдында еш күрергә туры килә. Бу сезнең сайлаучыларыгызның таләбе зурдан дигән сүзме, әллә сезнең аларга җиткергә фикерләрегез күпме? Беренчедән мин бит сайланган bir mandatlı округтан 12 район керә. Шуңа күрә турдан туры сайлаучылар мине сайлаганга күрә минем әлбәттә алар алдында җаваплылык та зуррак. Һәм инде алар тарафыннан миңа сораулар да һәм тәкъдимнәр дә күбрәк игътибарлырак дип әйтәм. Шуңа күрә менә монысы иң беренчесе, инде икенчесе күп кенә бик четерекле яки анда һәрбер авылга гына яки үзләренә генә хас булган мәсьәләләрен дә китереп куялар. Хәл итәргә. Шуңа күрә инде безнең өчен кичнә яки анда зур мәсьәләләр барсы да тигез дип әйтәсем килә. Ни өчендер кешене тукталып, бу минеке түгел, син миңа айда бир сорауларны менә ил күләмендә дип кенә, чөнки мин дәүләт ал дип кенә торып булмый. Әгәр алай эшләсәң, бөтен эшләргә кирәкми. Чөнки һәркемнең үз каланчасы бит әле. Әлбәттә, менә хәзерге соңгы сходлар бара районнарда, хәзер инде ахырына таба китәләр. Анда да инде менә күп кенә сораулар. Релевантлы проблемалар анда да күтәрелә инде. Мин моны кирәк дип саныйм. Регионнарга ярдәм изеннән федераль үзәктән безгә хайран гына милли проектлар тәкъдим ителде. Алар баралар иде моңарчыда социаль вазгыятны үзгәртергә зур өлеш керттеләр алар. Менә бу соңгы вакыттагы вазгыят белән ул программаларның саны кимемәсме дип борчылалар. Юк, беләсезме, менә ничек кенә авыр булмасын, федераль бюджетны кабул иттек. Bütün 50 программа, федераль дәүләт программасын саклап калдык. Ул гына түгел, кайбер юнәлешләр буенча күбрәк тә чыгымнар карадык. Жаңа программалар хасил булды. Менә бик күп мөрәҗәгать итәләр иде. Игътибар итегез әле бу мәктәпләргә, аларны тәртипкә салырга, ремонтларга дип. Чөнки республиканы үзегенә шушы үзенең программасы белән аны рып-җырып чыга алмый, аңа ярдәм итәргә кирәк дип. Менә һәм без узган ел зур федераль программа, ул безнең менә шушы кешеләрне очрашканнан соң, шул сходлардан соң, бигрәк тә авыл мәктәпләрен күз аллап, шушы яңа программаны җибәрдек. Менә узган ел Татарстан 67 мәктәпне шушы федераль программа ярдәме белән тәртипкә салынды. Ремонтланып та чыкты, аңа яңа җиһазлар да кертелде. Монсы менә соңгы программаларның берсе. Икенчесе тагын менә безнең бит инде культура чаклары шулай ук бик үк шулай ук авыл җирлегендә генә түгел, гомумән шәһәрләрдә дә, зур поселокларда аларга хәзер игътибар кирәк. Алар инде бер чор салынганнар, аларны тәртипкә салу вакыты җиткән. Әйе. Моның буенча да республика үзе эшли, актив эшли, ләкин шулай ук ярдәм кирәк. Менә узган ел шулай ук шундый зур программа, федераль программа, культура чакларын ремонтлау, музыка мәктәпләрен ремонтлау, аларга җиһазлар алып бирү, дигән музейларны тәртипкә салу дигән шундый зур программа китте. Шуның белән дә Татарстан шулай актив катнаша. Иншалла шулай була күрсен. Сезне без яңа Татар бистәсендәге Иске Таш мәчетенең реконструкциясында еш күрергә туры килә. Сезнең башлап җирешләрендә берсе, анда бүген эшләр кайсы тирәдәрәк икән? Бу безнең менә бердәм Россия проектлары бар. Шуның аркылы культура федераль программасына кирип, ул бөтен регионда да юк, берничә регионда гына бара. Шундый шушы программа нигезендә без инде менә күбрәк эшләгән депутатлар заграк үз вакытында шуның юлын табып, шуңа кирип киттек һәм инде актив рәвештә шунда шөгыльләнәбез. Бу безнең беренче генә мәчет түгел. Иң беренче башта Апанай мәчетен тәртипкә салган идек. Шушы программа нигезендә Әҗем мәчетен тәртипкә салып бетердек. Менә хәзер инде шушы Иске Таш мәчетенә аның безнең бурыч, аны ничек итеп ул менә төзелгән, ничек итеп булган, шул дәрәҗәгә китерү. Беренче халәтенә китерү. Бик уникаль мәчет, андый мәчет алар
икәү генә. Менә инде шуны бүгенге көндә төп эшләрен эшләп бетердек. Безнең планнар исән сау булсак, быел аны эшләп бетереп тапшырырга bütün менә сез әйтмешли bütün тарихи ничек булган шул килеш хәләтен китереп. Иншалла шулай Һәм инде яшермим бу яңа мәчеткә алынабыз быелдан, проектына заказ бирдердек. Федераль бюджеттан хәзер шушаңа проектына акчаны юллап йөрибез. Бу Кабан артындагы мәчет. Дәүләт Думасының закон проектлар портфелендә тагын нинди халыкның көн күрешен үзгәртерлек, социаль хәлен үзгәртерлек законнар күз аллана. Шуның әз генә ачып күрсәтмәссезме? Безнең бүгенге көндә иң төп мәсьәләләребезнең берсе менә шушы экономикабызны саклап калып һәм кабул ителгән бюджетны тулысынча тормышка ашыру, аның аркылы менә социаль хәлне үзгәртүдә. Шул күреп торасыз, күп гаиләле семьяларга анда әни капиталы беренче бала өчен, икенче бала өчен хәзер әле 10%-тан артыграк аны индексация ясыйбыз. Пенсиялар буенча да аз булса да теге инфляция караганда бераз күбрәк адым белән барырга тырышабыз. Аңлыйбыз, алар кичне арттырырга кирәк дип. Авыл җирендәге яшәгән яңа комплексны программа бар, аны тутыру буенча да. Менә бу иң төп мәсьәләләрнең берсе, һәм инде шуның белән бер рәттән тизрәк Донбасс ягындагы хәрәкәтләрне җиңеп чыгарга һәм безнең егетләребез, абыйларыбыз, әтиләребез тизрәк әйләнеп кайтып тыныч тормышка күчсен дигән шулар буенча да күп кенә чаралар, аларга ярдәм итү үзеннән, аларны карау, аларга льготалар бирү, аларның семьяларына кайгырту, бер семьяда ташланырга тиеш түгел, балаларына, үзләренә. Менә шушы ике юнәлештә экономика һәм менә шушы андагы Донбасста хәләт безнең иң төп законнарны бүгенге көндә чыгара торган юнәлешләр. Амин, шулай булсын. Тәфсилле җаваплар өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да халык мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәргә язсын. Рәхмәт, үзегезгә чакырганыгыз өчен уңышлар барыбызга да. Исән сау булыйк.